Hayırlı gün. Bütün Россия татар авылларын һәм төбәкләрдәге татар тарихын өйрәнүчеләрнең икенче җыенына багышланган матбугат конференциясын башлыйбыз. Безнең кунакларыбыз Гыйлметдинов Рөстәм Рафаэль улы, Бөтен дөнья татар конгрессының төбәк тарихын өйрәнүчеләр бүлеге мөдире, Борханов Альберт Әхмәтҗан улы, академик, Мәрҗани исемендәге Тарих институтының Болгар татар цивилизациясе үзәге җитәкчесе, Татарстанның төбәк тарихын өйрәнүчеләр җәмгыяте җитәкчесе һәм Шакиров Данис Фәнис улы, Бөтен дөнья татар конгрессының башкарма комитеты җитәкчесенең беренче урынбасары. Һәм беренче сорауны Данис әфәнде сезгә бирәсе килгән иде. Таныштырып китсәгез иде, бу җыен кайсы көннәрдә булачак, кемнәр чакырылы, ничә кунак киләчәк? Хәерле көн, хөрмәтле журналистлар. Без менә инде гомумән бу әле программага күчкәнче, менә бу төбәк тарихын өйрәнүчеләр гомумән хәрәкәт турында әйтеп аласы килгән иде. Бу хәрәкәт юкка гына үзеннән-үзе барлыкка килгән хәрәкәт түгел. Бүгенге көндә менә төбәкләрдә татар оешмалары белән очрашкан вакытта һәм гомумән Татар конгрессының, Бөтен татар конгрессының башкарма комитеты төрле чаралар уздырган вакытта бик шундый мөһим бер саллы мәсьәләгә тукталды. Безнең шактый гына төбәкләрдә, шул исәптән Татарстанда да үзешчән хәвәскәр, профессионал булмаган тарихчылар пайда булды. Әлбәттә, тарих ул билгеле бер тарихка кагылган фактларга, архив материалларына таянырга тиеш. Ләкин менә шушы галим булмыйча да үзенең шәҗәрәсен төзегән һәм үзенең тарихын өйрәнгән, саллы гына китап басмалары чыгарган хәвәскәрләрне күргәннән соң бу эшнең никадәр кирәклеге һәм мөһим икәнлеген аңладык. Һәм бу инде билгеле бер бүгенге көндә хәрәкәткә әйләнде. Менә без узган елларны инде 3 ел рәттән башта Татарстан күләмендә уздырдык. Шушы төбәк тарихын өйрәнүчеләрнең һәм татар авылларының тарихын өйрәнүчеләрнең җыенын, узган елны без аны бөтен Россия күләмендә съезд шулай ук уздырдык һәм бу оешма барлыкка килде, төбәк тарихын өйрәнүчеләр җәмгыяте дип аталау бүгенге көндә журнал чыгаруның кирәклеген аңладык һәм бу эштә дә шактый гына менә эшләр башкардык. Һәм инде әлбәттә безнең беренчеләрдән булып менә Башкортстанда аерым бер җыен узды. Башкортстандагы менә төбәк тарихын өйрәнүчеләр җыелып шулай ук җыен уздырдылар. Һәм безнең төбәкләрдә бүгенге көндә менә 34 төбәктә аерым шушы җәмгыятьнең, төбәк тарихын өйрәнүчеләр җәмгыятенең инде бүлекчәләре эшләп килә. Быел без менә апрельнең 3-сеннән 5-сенә хәтле 2-3 көн дәвамында шушы җыенны уздырабыз. Ул бөтен Россия күләмендә булганга күрә менә икенче мәртәбә уздырыла. Һәрхәлдә ел дәвамында Татарстан районнарында, төбәкләрдә үзләрендә менә бүлекчәләр безнең аерым оештыралы татар оешмалары оештырып килделәр. Менә без инде быел 35 төбәктән, шул исәптән Татарстан Республикасы да шунда керә, 34 төбәк һәм Татарстан Республикасының 43 районыннан, Казан һәм Чаллы шәһәрләреннән без төбәк тарихын һәм татар авылларын өйрәнүчеләрне җыябыз. Программа безнең менә 3 апрель көнне башланып китә. Программа нидән гыйбарәт? Программаның һәрбер сәгате минуты язылып чыккан, билгеле, аның нигезе бар. Беренчедән без аларны әлбәттә инде киләләр, теркибез. Теркәгән вакытта без аларның һәрберсенә дә шулай ук материаллар таратабыз. Әлбәттә, материаллардан ул безнең тарихка кагылган китаплар һәм шул исәптән менә Туган җир журналы да бирәбез. Ул журнал турында аерым әле менә Альберт Әхмәтҗанович та һәм Рөстәм Рафаэль та әле сөйләп алыр. Шулай ук без аларны Казан милли мәдәният үзәгендә урнашкан Казанның 1000 еллык музее белән таныштырабыз һәм аерым әле менә түгәрәк өстәлләр, сессия һәм пленар утырышны башлар алдыннан без аларны күргәзмә белән таныштырабыз. Күргәзмә гадәти түгел. Бүгенге көндә менә Бөтен татар конгрессының архивында 1000-гә якын шушы төбәк тарихын өйрәнүчеләрнең
һәм татар авылларының өйрәнүчеләренең, тарихчыларның китаплары саклана бездә. Аның үзе безнең картотекасы да бар, китапларның үзе дә бар. Менә һәрберсе дә шушы җыенга килгән вакытта үзләре белән шул китапларны алып киләләр, чөнки шактый гына әле Татарстан Республикасының китапханәләрендә һәм үзләрендә булмаган, үзләрендә генә булган китаплар бар. Без менә 1000-гә якын китапны һәм Татарстан Республикасының менә архивы, дәүләт архивы оешмасы белән бергә, комитеты белән бергә менә шушы күргәзмәне оештырабыз һәм килгән катнашучылар да үзләре белән һәрберсе үзләренең төбәкләрендә чыккан китапларны да алып киләләр. Менә бу китаплар күргәзмәсе белән таныштырганнан соң без түгәрәк өстәл уздырабыз. Түгәрәк өстәл нәрсәдән гыйбарәт? Түгәрәк өстәл мин әйтеп уздым. Бүгенге көндә безнең Юстиция министрлыгында теркәлгән татар төбәк тарихын өйрәнүчеләр җәмгыяте теркәлде. Аның ул теркәлгәннән соң менә аның рәисе булып безнең Борханов Альберт Әхмәтҗан улы билгеләнде. Ул съездда билгеләнде, бөтен халык тарафыннан тавышка куелып, ул әле җәмгыятьнең эшчәнлеге турында аерым әйтеп узыр. Һәм түгәрәк өстәлнең модераторы да ул булачак. Түгәрәк өстәл безнең мәдәни мирасына, татар төбәк тарихын барлауда һәм өйрәнүдә галимнәрнең, тарихчыларның, җәмәгать эшлекләренең роле турында сүз әйтә. Әлбәттә, бу җыен безнең төрле фәнни институтлар белән бергәлектә уздырыла. Ул Шиһабдин Мәҗани исемендәге тарих институты, ул безнең Татар энциклопедиясы һәм төбәкләрне өйрәнү институты, шулай ук безнең тел әдәбият институты ИЯЛИ белән бергә, Россия Ислам институты белән бергә, аның нигезендә әлбәттә шушы фәнни бу өлкәдә галимнәр белән бергәлектә бу өлкәдә фәнни нигезе булган һәм шуның белән шөгыльләнүче галимнәрнең катнашында уза бу чаралар. Һәм бик кызык темага тап булдык без. Бүгенге көндә безгә татар бистәләрен саклау һәм үстерү мәсьәләсен күтәрергә кирәк. Без аны Бөтен татар яшьләре форумы кысаларында, менә шушы татар конгрессының татар яшьләре оешмасы тапшырдык бу эшне. Бүгенге көндә алар менә Казан бистәсенә бәйле дә һәм гомумән безнең татарлар яшәгән төбәкләрдә татар бистәләрен булдыру, үстерү һәм аларны саклау мәсьәләсен без бүгенге көндә күтәрергә кирәк. Һәм аерым бер сессия шуңарга багышланачак. Без шулай ук кичке чараларда безнең төбәкләрдән килүче хәвәскәрләр катнашында, без менә Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрында Башкортстан Республикасыннан килгән, анда һәр елны республика күләмендә туган тел татар җырын яшь башкаручылар бәйгесенең төрле елларда җиңүчеләренең гала концерты безнең инде менә Казанда уза. Һәр елны алар үзләрендә уздыралар, менә гала концерт бездә узачак. Шулай ук 4 апрель көнне безнең пленар утырышта әлбәттә без Татарстаннан да, төбәкләрдән килүче менә шушы тарихчыларга сүз бирәчәкбез, безнең галимнәргә сүз биреләчәк һәм әлбәттә инде хөкүмәт әгъзаларына. Методик семинар безнең Татарстан Республикасының архив буенча баш архив комитеты белән, баш архив оешмасы белән Ирада Хафизовна Аюпова җитәкчелегендә узачак. Ул ике темага башланачак. Ул төбәк тарихын өйрәнү буенча хезмәтләргә фәнни методик тәкъдимнәрне һәм икенчесе төбәк тарихын өйрәнү буенча хезмәтләр язганда бердәм архив мәгълүматы системасының фәнни белешмә потенциалыннан файдалану. Ни өчен уздырыла бу? Чөнки шактый гына тарихчылар бүгенге көндә безгә мөрәҗәгать итә. Архив материаллары нигезендә архивка ничек кирип була, аның үзенең бер теркәү системасы бар, андагы мәгълүматлар ничек кулланып була, һәм без төбәкләрдә яшәсәк тә Татарстан архивы безне кабул итәме? Менә шушы бөтен мәсьәләләрне алга күтәрер өчен, бу мәсьәләне хәл итер өчен бүгенге көндә уңай хәл ителде бу мәсьәлә. Biz менә оешманы да теркәгәннән соң, менә һәрберсе инде анда әгъза булып кертү мәсьәләсен күтәрәбез. Кичке чара безнең Пермь краеннан Барда районы үзешчәннәре концерты безнең милли мәдәни мирасыбыз. Чөнки менә без һәр елны китап презентацияларын ясыйбыз кичке чаралар буларак. Бүгенге көндә саллыгына, шактый гына китаплар безнең Барда районы Пермь өлкәсенең
Анда татар тарихына, үзләренең өлкәләренә, төбәккә, татар авылларына багышланган китаплар чыкты. Менә шулар белән кичке чара булачак. Безнең димәк 379 катнашучы, аның 200 Россия Федерациясының 34 төбәгеннән, 174 Татарстан Республикасыннан. Иң җыенга килүчеләр арасыннан иң ерак төбәкләр ул Иркутск каласы, Красноярск, Новосибирск, Омск, Астрахань өлкәләреннән, иң зур делегация әлбәттә Татарстаннан кала, безнең үткүчебез Башкортстан Республикасыннан, аннан барлыгы 30 кеше катнаша. Бу менә кыскача шушы программа һәм хәрәкәтнең никадәр кирәклеге һәм мөһимлеге турында әйтелде, һәм программа шуның нигезендә дә төзелде. Вакыт кыска булу сәбәпле мен инде Рәхмәт, без башка спикерларга сүзне бирик инде. Альберт Ахмаджанович, менә сездән сорыйсы килгән иде. Төбәк тарихы ни дәрәҗәдә ул өйрәнелгән? Ничек әйтә аласыз? Хөрмәтле дуслар, коллегалар, бик зур рәхмәт чакыруыгызга. Беренчедән әйтеп китәсем килә, безнең татар халкы, безнең татар зыялылары һәрвакыт үз төбәкләрен, үз авылларының һәм үз милләтенең тарихына кызыксынган. 19 гасырның азагында һәм 20 гасырның башында ук безнең инде Кайым Насыйрилар һәм башка зыялылар безнең үз районнарының авылларын өйрәнә башлайлар. Татар тарихын һәм башка милләтләрнең 20 елларда безнең академик центр дип төзелә Татарстанда Татароведение үзәге. Шунда безнең инде авылларның һәм төбәкләрнең тарихын өйрәнә башлыйлар. Ләкин әйтеп китәргә 30 елларда үзегез беләсез, Сталин бабайның чорында бераз краеведларның документлары һәм эшләре туктатыла. 60 елларда безнең Татарстанда Фахретдинов, мәсәлән, Равил әфәнде һәм башка галимнәр бу проблеманы яңадан күтәреп чыгаралар. Берничә оешма төзеп карыйлар университетта һәм Татарстан фәннәр академиясендә. Ул эшләрдә бик барып чыкмый. 90 елларда шул проблема бездә күтәреп чыктык. Менә мәсәлән, әйтеп китәсем килә, 95 елда 5-6 декабрьдә без ул вакытта Биектауда бер зур итеп конференция, төбәк конференция үткәрдек. Ул вакытта Рөстәм Нургалиевич безнең Биектау районының главасы, мин аңа үзем тәкъдим иттем. Шуннан соң без бик зур итеп 6-5 декабрьдә конференция үткәрдек. Моның беренче материалы бу хәр инде бик редкий китап дип әйтергә була. Шуннан соң без инде тарих институты һәм башка институтларның иялинең галимнәре белән бергә монда итеп очерк история высокогорская китап. Бу беренче тапкыр моны төзелгән китап, фәнни дәрәҗәле, анда инде материаллар тупланган, язылган галимнәр белән һәм төбәкчеләр белән. Бу төбәкче бер ягынан әйткәндә безнең Рөстәм Нургалиевич төбәкчеләргә беренче зур итеп ярдәм итте дип әйтергә була. Шуннан соң инде 90 еллардан соң инде 2000 елда без инде Мәскәү белән берләшеп, Мәскәү галимнәр белән археология һәм антропология Россия төбәк табигый фәннәр академиясе белән берләшеп, монда бер үзәкне төзеп карадык, Идел Урал үзәге фәнни. Ул да эш безнең китте, ләкин 2000 елларда без каты эшләдек районнарда омтылыш китте, безнең татар халкы тарихка сусаган. Безнең музейларда, мәктәпләрдә, даже пенсияга чыккан абыйлар, элекке хәрбиләр тарих белән кызыксына башладылар. Спонсорлар да килеп чыга башлады. Татнефть, башка организация, шәхси спонсорлар һәм бик күп китап чыга башлады. Мәсәлән, бер генә Чирмешән районын алганда, анда 42 авыл 42 авылга 84 китап чыккан уже. Менә ул төбәкчеләр күбесе язган ул китапларның. Ул иш бара. Башка районнарда 90-нчы һәм 2000-нчы елларда Әлмәттә нефтяникларның ярында Әлмәт энциклопедиясе эшли башлый. 2015 елда безнең менә бу тупланган эшләр, бергә эшләгән эшләр бер оешма булырга тиеш. Шуның өчен безнең галимнәр, төбәкчеләр конгресска чыктылар. Конгрессның бик зур рәхмәт, Ринат Зинурович һәм башка җитәкчеләр бик ярдәм итеп безне җыйдылар. 2015 елда без беренче тапкыр беренче конференция булды. Шуннан соң мондый конференция безнең булды Уфада, башка төбәкләрдә, авылларда. 2017 елда без беренче тапкыр безнең җыелыш булды, съезд дип әйтик, беренче гомум татар
татар төбәкчеләренең җыелышы булды. Без анда оешма төзедек. Оешма төзеде, җитәкчеләрне төзедек, совет шура вәкилләре булды. Бөтен Россия буенча безнең 32 кеше, Татарстан буенча 21 кеше ул вәкилләр. Күп кеше бик яхшы гына эшләп бара, ләкин безнең әле проблемалар да күп. Шуннан менә бу съездны без җыярга уйлаган идек беренче тапкыр Татарстанның төбәкчеләренең җыелышы. Ләкин безнең халыктан да, безнең төбәкчеләрдән дә, галимнәрдән дә һәм югарыдан да тәкъдим чыкты. Бергә җыйлыйк Россиядә булган төбәкчеләр белән. Бу омтылыш безнең китте, эш китте. Без февраль-март аенда бу эшне эшли башладык. Бик каты. Хәзер әйтергә була, эш кайнап тора. Менә беренчедән әйтәсем килә, безнең яңа инде оешма Милли шура Татар конгрессының һәм конгрессның җитәкчеләре конкретно алар бик ярдәм иттеләр безгә. Эш бара. Менә әйтеп китәргә, без бу конгресска безнең беренчедән әйтеп китәргә менә монда Рөстәм әфәнде Гилмутдинов белән без бергә эшләдек, ул эшне инде күп. Без уставны Татарстан төбәкчеләренең оешмасының уставы әзерләнде һәм ул теркәлде юридик мәсьәләдән. Ул һәр безнең документ бар, безнең инде нигез бар, без эшкә алга омтылырга тиешбез. Бу бер. Икенчедән инде монда әйтеп китерәм, менә мондай зур беренче пробный журнал чыккан 2017 елда. Ләкин бу һәр 350 битлек бу журнал әзерлибез. Ул мәкаләләр күп анда, галимнәрнеке дә, төбәкчеләрнеке дә, методикта. Монда галимнәр бу журналга төрлечә карарга була. Монда төрле мәкаләләр бар. Бу чын фән генә түгел, фәнни генә журнал түгел. Монда фәнни популяр да, публицистик материаллар да бар. Шуның өчен кайсы галимнәр моны аңлап бетмәскә дә мөмкин. Чөнки без читтә яшәүче Әлмәттә, Чирмешәндә, Мөслимдә яшәүче төбәкчеләрендә монда керттек. Шуның өчен аларның мәкаләләре төрле уровеньда дип әйтим булырга мөмкин. Менә безнең эшләр ничек бара? Мин кыскача әйтеп китәм, тырышам. Без беренче юнәлештә эшлибез. Беренчедән безнең оештыру эшләре. Оештыру эшләре нәрсә инде безнең монда? Методик эшләр. Беренчедән без һәр методический пособиелар әзерлибез. Күрсәтәбез нинди нәрсәләр. Менә Рөстәм әфәнде монда әйтеп китәр әле, Саратовта Аблязовның җитәкчелегендә, мәсәлән, ярдәмендә алып барыла Татарстанның бөтен архивларында, Россиянең төбәкләрендә һәм Татарстанның архивларында җыю бара материаллар, җыелыш архив материаллары татарның тарихына багышланган, татар шәхесләре, татар авыллары буенча. Бу бик зур юнәлеш. Шуннан соң менә без сугыш чоры буенча, мәсәлән, Бөек Ватан сугышы, Афган сугышы һәм башка юбилейларына һәлак булган безнең татар җегетләре, аларның биографияларын, материаллар туплап барабыз. Шуннан соң музейларга да тапшырып барабыз бу эшне. Методик рәвештә без музейларга да ярдәм итәбез. Мәсәлән, Мөслим районында әйтеп китәргә кирәк, беренче ел музей бар, иске генә. Яңа глава килде, Хамзин музейны ябырга әйткән. Ләкин без аңа аңлаттык, ул хәзер яңа бик матур музей төзеп куйды һәм бу музей районның брендына әйләнде. Шундай эшләр күп, менә төрле юнәлештә бара безнең. Икенче юнәлеш дип әйтергә кирәк, бу фәнни оештыру эшләр. Бу нәрсә? Беренчедән бу конференциялар үткәрү. Менә үзем генә әйтәләм, 94 елдан бирле Татарстанда, әле башка җирләрдә күп андый эшләр бара. 100-дән артык конференция үткәрдек. Соңгы елларда без менә 30-дан артык, менә 2 елда гына конференция. Ул андый конференция булды, Азнахайда 2 конференция. Менә һәр 2018 елда безнең булачак конференция 17 майда Ык елгасының тарихына багышланган. Анда Башкортстан, Оренбург һәм Татарстанның көнчыгыш районнары һәм башка районнары, Мәскәүдән дә килергә мөмкиннәр. Без проблеманы күтәрәбез анда. Ык буеның табигатен, Ык буеның тарихын, археология, эпиграфика, сәнгать, промышленность, архитектура, этнографиясы һәм башка юнәлеш. Музейда эшләр ничек бара, мәктәпләрдә ничек тарихны укыталар, шул проблеманы берләшеп, беләсезме, былтыр 2017 елда Төмәнәк дигән авылда, Туймазы районында безнең конгресс белән берләшеп, Башкортстан вәкилләре бик матур гына үткәрделәр Сабантуй. Шул Сабантуйны быел инде без үткәрәбез быел Татарстанда, Азнакай районында. Мин Марсизов Фаричка килдимдә, тәкъдим белән чыктык без, беренче кеше конференция үткәрергә Сабантуйның алдыннан. Хузур менә шул эш хәзер безнең килеп чыгарга тиеш. Мондый конференция без күп үткәрдек, Кама тамагында, Балтачта һәм башка районнарда. Бер юнәлеш, монда фәнни эшләр. Без фәнни эшләрдә менә, мәсәлән, археология институты, тарих институты, Иали институты һәм башкалар һәр вакыт экспедиция үткәргәндә без үзебезнең янында чакырып алабыз укучыларны, укытучыларны, музей хезмәткәрләре, шундый эшләр безнең күп алып барыла. Соңгы елларда гына без
Мәсәлән, үземнең дә экспедиция тарих институты аркылы, без һәм университет аркылы бик матур экспедициялар үткәрдек. Көнчыгыш Татарстанда, Казан артында, Тау ягында бик кызык материаллар табылды. Һәр табылган археология материаллар, кабер ташларын өйрәнүгә игътибар башладык. Архитектура объектлары һәм элекке безнең бакыр базлары, мәсәлән, промышленность объект, мәсәлән, Мөслим районы, мәсәлән, Сарман районы, Әлмәт тарафында, Азнакай тарафында, Кукмара тарафында, Соба тарафында шундый эшләрне күтәреп чыгып, без булган материалларны музейларга тапшырдык. Хәзер китапларда әзерләнеп тора. Без башка спикерларыбызга да сорау бирик. Менә әйтеп киттегез бит инде бу җәмгыять юридик яктан теркәлгән дип. Рөстәм әфәнде, менә әйтеп китсәгез иде, бу юридик яктан теркәлү нәрсә бирә? Исәнмесез. Иң беренчедән, үзегез беләсез, оешма эчендә берәр бер дисциплина киләчәк. Чөнки без баш архив белән шундый килешүгә җиттек. Элек ул кешеләр, креветлар килгәндә аларны беркем дә белми иде. Хәзер без алар безнең вәкиллегне алгач, аларны аерым каршы алалар, берәр ярдәм күрсәтәләр архивларда. Ул бер. Беренчедән һәм икенчедән нәрсә? Хәзер бу оешма теркәгәч, без грантлар алырга да тырышырбыз. Чөнки үзегез беләсез, элек креветлар китапларны бастырганда, күбесе, мәсәлән, карт кешеләр үз пенсияларын җыялар. Кайсылар спонсорлар җыялар. Мәсәлән, Башкортстанда шул Каблязов турында сүз булды, Камил Алимович аерым фонд оештырды һәм конкурс нигезендә китапларны сайлап, акчалата ярдәм күрсәтә иде. Ләкин хәзер оешма булгач, без грантларны алырга да бездә мөмкинчелек бар. Грантларны. Һәм шушы грантларны алгач, без безнең кредитларга үзебез дә ярдәм күрсәтә алабыз. Шул. Рәхмәт, хәзер Гафу итегез, бүлдердем. Ни өчен Рөстәм Рафаэльевичка сүз бирдек? Бүгенге көндә без Татарстан буенча татар төбәк тарихын өйрәнүчеләр җәмгыяте турында әйттек. Менә аның җитәкчесе Альберт Әхмәтҗанов. Һәм безнең шулай ук бүгенге көндә бөтен Россия күләмендәге татар төбәк тарихын өйрәнүчеләр, ул гомум татар төбәк тарихын өйрәнүчеләр җәмгыяте бар, аның советы бар. Советның рәисе булып Аблязов Камил Алимович булып тора. Ни өчен ул? Чөнки шактый гына саулык хезмәтенә Башкортстанда да, Саратовта да бик матур бер үрнәк бар. УКЕКны күтәрү мәсьәләсен, андагы архив материалларын күтәрү, андагы археологик экспедицияларны оештыру, менә Татарстан Республикасы Фәннәр академиясе белән бергәлектә, менә алар шактый гына зур эшләр башкарылды. Шуңа күрә инде без менә совет рәисе итеп аны билгеләдек, менә Татарстан буенча һәм бүгенге көндә Альберт Әхмәтҗановның менә ул җитәкләгән җәмгыять, Дөнья татар конгрессы белән бергәлектә шактый гына инде төбәкләрдә дә, менә мин юкка гына ул санны әйтмәдем, 34 төбәктә инде безнең шушы җәмгыятьнең бүлекчәләре бар. Алар җәмгыять буларак, клублар буларак татар оешмалары каршысында эшләп киләләр. Ничек? Калим Алимович сайланды, дөрес әйтәсез, искәртмәгез бик дөрес. Альберт Әхмәтҗанович та шулай тавышка куеп сайланылды. Чөнки съездда делегатлар сайланды. сорауларга күчек, менә Татар информ. Минем сорау шундый, менә Данил әфәнде, сез әйтеп киттегез, 1000дән артык китап булачак күргәзмәдә, әйме? Менә Татар конгрессында аның төбәкчеләр чыгарган китапларның төгәл саны алып барыламы? Беренче сорау шул. Дөрес, бүгенге көндә менә 986 китап безнең инде картотека саның бар, билгеле. Biz әгәр дә баштагы мәлдә 431 китаптан башлаган идек, менә съезд уздырганнан соң һәм Башкортстанда, Саратовта һәм төбәкләрдәге менә шушы оешмаларның җыеннарын уздырганнан соң оешма җитәкчеләре безгә ел дәвамында ул китапларны китереп тора. Һәм шулай ук ул сан күтәреләчәк, әле менә шушы җыенга килүчеләргә без хатта да мәгълүмат буларак һәм әйтеп тә куйдык, үзегез чыгарган китапларны алып килегез. Татар дөньясы өчен ул шактый гына азмы күпме мин әйтә алмыйм, ләкин шуңарга игътибар итәргә кирәк. Без бик күп кенә фәнни гыйльми
статуста булган галимнәрнең китаплары турында сөйлибез. Ләкин менә бу татар авылларында һәм бигрәк тә татар төбәкләрендәге менә шушы татар авылларында шактый гына хәвәскәр үзешчән, профессионал булмаган тарихчыларыбыз безнең шактый. Алар да шулай ук шәҗәрә мәсьәләсендә күтәрәләр. Архивка барып, архив материаллары нигезендә дә ясыйлар. Ул шулай ук бик саллы хезмәтләр. Менә сез үзегез дә әйтеп киттегез, үзешчәннәр дип, әйме? Үзешчән сүзе үзе үгендә әйтеп тора нәрсә икәнен. Менә шул китаплар битендә алар тарихны язалар, әйме? Менә ни дәрәҗәдә ул тарихка дөрес, ул тарих шагылыш таба ул үзешчәннәрдә. Һәм менә бу үзешчәннәр китап чыгарырга алынган икән, әйме? Аларга сез уйламыйсызмы, профессионал тарихчылар үз бәясен бирергә тиеш. Шул бәя биргәннән соң ул китап дөнья күрергә тиеш дип уйламыйсызмы? Сорауыгыз бик дөрес. Ул мәсьәләне без менә съездда да күтәрдек. Һәм менә мин юкагын әйтмәдем, программа нигезендә безнең дискуссион майданчык, түгәрәк өстәл һәм методик семинар. Методик семинар безнең Татарстан Республикасының баш архив идарәсе белән бергәлектә уздырыла. Советның карары нигезендә менә безнең картотекага кергән галимнәр базы тупланды бүгенге көндә. Менә шушы галимнәр һәм ни өчен без теркәлдек бу оешманы. Анда әгъза булып керәләр һәм үзләренең китапларын чыгарганча хәтле экспертизага җибәрә. Шушы совет эчендә безнең 3 төркем бар. Анда галимнәр дә, җәмәгать эшлеклеләре дә, архив идарәсенең хезмәткәрләре дә. Менә алар карап чыкканнан соң, чыннан да тарихны бит аны күзаллау бар һәм тарихи нигезе бар архив материалларына нигезләнеп. Менә шул каралганнан соң аның бит әле бер мәсьәлә бар, ул безнең Татарстан архивынан табала ул материалны. Кайбер чакта безнең авыллар я Киров архивына карый, я Самар архивына карый, я Ульяновск өлкәсендәге архивына карый. Менә шуңа күрә бу совет төзелде дә һәм бу оешма теркәлде. Чөнки аның юридик нигезе булдыру өчен. Китапларның төрлесе бар. Кайсылары чыкмасы да бер нәрсә бул. Чыккан китап бик яхшы бул. Материаллар җыела, күбесе материаллар анализ бирүчеләр. Шуның өчен без инде һәрвакыт менә районнарда конференция үткәргәндә, китаплар чыгарганда да администрация белән дә, җирле төбәкчеләр белән дә һәм галимнәр белән сөйләшеп барабыз. Беренчедән, төрле китаплар. Элегрәк менә китапларда, мәсәлән, борынгы чор югый. 18-нче гасыр югый. Хәзер соңгы вакытта китапларда археология, эпиграфика материалы килешеп чыга башлады. Икенчедән, менә 17-18-нче гасыр материаллары күбрәк элек китапларда була торган совет чоры. Менә мәсәлән, әле генә күптән түгел Балтаца чыкты мондый зур китап, 800-нчедер бит, Мөхәммәтҗан Гарифҗан абый төзегән китап. Ул китапны инде ярдәм иткән спонсорлар, Миннебаева, Гөлсем ханым һәм башкалар. Менә бу китапта караганда күп нәрсәсе бик актив эшләнгән, ләкин монда да археология җитми. Алар үзләре аңлыйлар, алдан уйларга биләр. Монда менә орта гасырдан башлап бүтән авылның тарихы бар, бик кызык. Менә Гарифҗан абыйның бер әйтүе сүз бик охшады. Ул әйтә, һәр татар авылының, һәр авылның Татарстанда да үз тарихы булырга тиеш. Чөнки без китапны язып чыгарсак, без ул кала. Юкка чыккан авыллар бар. Юкка чыгарга мөмкин авыллар бар. Бик актив үсүче авылларда бар. Без хәзер менә галимнәр белән бер җыелып, төбәкчеләр белән һәм дәүләт вәкилләре белән уйларга тиешбез. Ничек без авылларны сакларга, авыл сакласа, авылның тарихы булса, авылның булачагы да була, мәктәптә була, телдә саклана һәм башка проблемалар, гореф-гадәтләр. Авылның татар халкының борынгы авыллары, алар безнең булачак. Аны уйларга кирәк бергә. Рәхмәт, ватан Татарстан. Бәйдә мин коллега әзгә көтмәгән китеп ибәмәкче булам. Миңа калса, кеше авыл тарихын яза икән, ул бер кемнән дә сорарга тиеш түгел. Чөнки ул син нинди генә мәгълүмат чыгарсаң да, ул киләчәктә язылачак китаплар өчен бер чыганак булып кала. Бер авыл турында бер генә китап була да алмый, ул 5 китап чыгарган мөмкин, 10 китап чыгарган мөмкин. Шуңа күрә монда Индус Таһировтан яки Альберт Бурхановтан яки Рафаэль Хакимовтан яки Домир Исаковтан килеп тәкъдимнәмә алуның бер нинди зарарлыгы юк. Бу лирик чыгыш булды. Икенчесе, Альберт әфәнде әйтелмәссезме икән, менә Вячеслав Даниловның бер түгел 2 китабы чыкты. Һәм анда бик яхшы итеп Крашин авылларының өчен барлыкта кашандыр татар авыллары булганы, һәр хәлдә күпчелеге һәм соңыннан шундый сәясәт нәтиҗәсендә христианлашып китүләре язылган, бәян ителгән иде. Нишәптер менә мин аңлап бетермәдем, шул китапны башта Нидә татар конгрессында тәкъдим иттеләр. Һәм бер атнадан соң шул китапны тарих институтында тәкъдим иттеләр.
ул шундый бик дахияне китапмысың, ничәп шулай атна сайын бер китапны тәкъдим итәләр икән? Ну, монда төрлечә карарга була инде. Беренчедән, чынлап безнең тәкъдимне Вячеслав Власович мин яхшы беләм, үзем тәкъдим иттем, чөнки без Казан ведомости дигән газетта түгәрәк өстәл үткәргән ике. Ул анда январь айында чыкты ул материал, мин как раз аның белән танышып киттек. Күп галимнәргәнең китабы охшады, алар карап чыктылар, без конгресска чыктык, безнең как раз оештыру советы булды, бу съездның менә булачак форумның. Шунда без ике китапны тәкъдим иттек. Бу китап һәм сатыштыруда чыкты китап. Бу китап бик яхшы дип әйтәм. Төрле моментлар белән истәлеген карарга кирәк игътибар белән. Ләкин Крашиннарның чыгару мондый матур китаплары безнең татар халкының тарихына бик яхшы. Чөнки Вячеслав Власовичның эшләгән эшләре бик күп. Ну, тарихын нигә үткәрделәр, миңа сорау түгел, мин әйтә алмыйм, мин ул презентацияда булмадым. Шулай килеп чыктым, мин авырып калдым ул вакытта. Ләкин анда да үтте, мин начар түгел дип уйлыйм. Анда ике тапкыр үткәч бик яхшы китаптыр дип уйлыйм. Рәхмәт. Мәксим аңна битергәннәрме, бу татар конгрессы белән тарих институты арасында аңлашылмаушылыклар бар дигән сүз миндә. Аны бит бергәдә җыелып, галимнәр бергәдә үткәрә алган булар иде. Мин сезне аңладым, ләкин бер генә момент әйтеп, татар конгрессы инде, мин алар өчен җавап бирә алмыйм, үзем өчен әйтәләм. Без тырышабыз инде бөтен институтлар белән бергә эшләргә. Ләкин кайсы вакытта, кайсы җитәкчеләр, кайсы галимнәр белән сөйләшеп бетеп булмый. Сез беләсез бит. 100 галимне бергә җыеп булмый, 10 кешене җыярга була, 12-не була. Бер бисен аңлап бетмиләр, галимнәрдә андый проблема булып чыга. Но мин белмим, ул нинди сәбәбе үткәреләрдер, анысы башка сорау. Китап яхшы дип уйлыйм. Рәхмәт сорауга, бизнес онлайн. Сорауым шундый, бу съезд эшендә бит инде безнең Дамир Исхаков та катнашу көтелә, ул баш мөхәррир буларак журналның. Менә хәзерге вакытта Дамир Исхаков белән Хакимов арасында килеп чыккан низакны аны газетларга ниләргә чыгару ничектер моңа тәэсир итерме бу? Сез ничек карыйсыз, бу яхшы күренешме бу булай нитә һәм бу тәэсире бармы бу съездга, бу нигә кырылтайга? Беренчедән, бу без съездны инде уздырдык аңа хәтле. Бу безнең быел җыен, форум дәрәҗәсендә генә, димәк анда делегатлар түгел, катнашучылар. Рафаэль Сибгатович белән Дамир Валерьевич арасындагы мөнәсәбәтләр ул татар конгрессына гомумән берничә кагылмый, ул шәхси мөнәсәбәтләргә бәйле яисә аның нигезендә нәрсәдер бар, мин ул турыда гомумән әйтә алмыйм, чөнки алар белән ике шәхес арасындагы мөнәсәбәтләргә бәйле. Бүгенге көндә Дамир Валерьевич Исхаков безнең Бөтен татар конгрессына каршында эшләп килүче менә шушы җәмгыятьтә һәм менә Альберт Әхмәтҗанов күрсәтте, Туган җир журналы чыгып килә, анарга аерым айсының номеры бирелде, ул анда баш мөхәррир булып тора һәм менә без шушы җыенга килүчеләр, катнашучылар өчен дә аерым бер Туган җир басмасын, санын, журналын тәкъдим итәчәкбез. Сез аларны дуслаштырырга теләмисезме? Бу җыен без һәрвакыт бердәм һәм бергә булу яклы. Бу җыен безнең, мин инде менә алдан әйтеп булдым бит, Шәһәбетдин Мәрҗани исемендәге тарих институты белән, Ияли белән, Гилязов Искәндәр Әзовичның Татар энциклопедиясы һәм төбәкләрне өйрәнү институты белән, Россия Ислам институты белән, Татарстан Республикасы Фәннәр академиясе белән бергә уздырыла. Түгәрәк өстәлдә барысы да чакырыла. Рәхим итәс, Сувар газетасы. Сувар газета, Малышев Константин. Татарстанда Чистай районында бар Чуваш Ялтан деген авыл. Анары Элки районында бар Чуваш Брод деген авыл. Бу ике авылда да яшелер татарлар. Шушы авылларын тарихының турында китап язган бармы? Конкретно әйтә алмыйм, Чуваш Брод дип әйттегезме? Әлки районындагы. Мин авылларны беләм, иштеп. Ләкин әле безнең күп авыллар турында китаплар язылмаган. Мин үзем вакытында Әлки районында экспедициялар алып бардым, материаллар җыйдым. Без ел сайын менә Казан педагогик көллиятендә зур конференция үткәрәбез. 10 тапкыр үткәрдек. Русча әйтәм, исемен проблемы истории и культуры Татарстана и народов Волго-Уральского региона деген конференция. Шунда без укытучыларны, галимнәрне, музей хезмәткәрләрне, Әлки районына килеп эшләүчеләр бик актив. Чистопол районында, Чистай районында эшләүчеләр, Каргалыда мәсәлән, алар ел сайын үз авыллары турында мәкаләләр чыгаралар. Мәсәлән, минем бер 6 җыентык чыкты, үзем чыгардым. Менә Көллият ярдәм итте һәм башка оешмалар.
Biz алып чыгарганда анда авыллар турында материаллар бик күп. Ләкин махсус китапларны мин пока белмим. Бу авыллар турында. Башка авыллар турында күп материаллар. Бәлкем сез сорауны аңлап бетмәгәнсез. Миңа хәзер болай дип әйтмәкче иде. Анда татарлар яши, яни шәп авылларның исеме Чуваш дип атала дип. Ну, аның белән шөгыльләнергә кирәк. Ул конкретный сорау хәзер. Мин аны сезгә җавап бирә алмыйм. Анда авыллар исемнәре төрле бит. Мәсәлән, элекке татар авыллары бар. Аларның урыс халкы яши. Вакытында тарихи, этник һәм күчмә проблемалары бар тарихи. Анда үзгәреп торган. Анда Тат та бар, Чуф та бар, Мордовскийлар да, алар авыллар күп бит бездә. Бәлкем алар Чувашлар булганда да тора татарлашканнардыр. Без монда ачыклый алмыйбыз бит инде. Казан артында мәсәлән, Удмуртларның ата-бабалары яшәгән майлар, ләкин алар бит татарлардан кушылып татар милләтенә кергәннәр. Адыйман кайсылар киткән Удмуртлар ягына кайсылар. Шул проблема көнчыгыш Татарстанда башкалар бар. Мәсәлән, Нагой компанияте башкаларда да бар, татарлар да, казакта да. Аны карый башласаң, ул борынга чумара кирәк, милләтләрне бүләргә кирәк. Һәр бит формалашу милләтләрне ул хәзер башка традициягә әйләнгән. Без белән татар милләтендә нишәре дә бар, киттәре дә бар, кәршенедә һәм башкасы. Чираттагы сорау рәхмәт. Токмаҗанов, сезгә бер сорау бар иде. Менә сез татар халкына күбрәк күренекле археолог буларак таныш. Мәскәүдән махсус рөхсәт алып, төрле авылларга барып җитәсез. Менә хәзер сезнең эш зур инде, бөтен авыллар тарихын кайгыртасыз. Сезнең хәзер археолог буларак казу эшләрен алып барырга вакытыгыз калырмы икән? Көтүчеләр бик күп битсен. Елларда бик күп шактый материал Хәмзә әфәнде сез үзегез дә булдыгыз минем экспедицияларда, Яшел Үзәндә, Апаста. Ул әле материаллар күбесе басылып бетмәгән. Мин аны бастырырга уйлыйм һәр китаплар. Менә соңгы елларда гына мин Көнчыгыш Татарстан буенча 20-гә якын китап чыгардым. Санап чыкканда 90-нчы еллардан башлап 62 китабым чыкты, җыентыклар. Үз спонсорлар табып, аны хөкүмәтнеке түгел, инде спонсорлар күбрәк, яки район администрация, яки спонсорлар, яки шәхси ярдәмчеләрдән чыккан китаплар. Әйтеп китәргә кирәк. Казырга әле безнең мөмкинчелек бар. Исән сау булсак, без аны да алып барабыз. Мин хәзер соңгы вакытта үземнең фәнни юнәлешне бераз үзгәрттем. Чөнки археология белән шөгыльләнсәң, күп проблемалар аңлашып бетмим. Шуның өчен мин комплекслы эше башладым. Археология һәйкәлләрен, элекке белгән китапларда булган материалларны, хәзер булган материалларны җыябыз. Икенчедән, эпиграфия, кабер ташларын аларны өйрәнү бик махсус кызык нәрсә, аны кирәк. Безгә дин әһелләре, галимнәр белән берләшеп, Казанда мөмкин эпиграфика проблема буенча бер зур симпозиумда үтәргә кирәк дип уйлыйм. Ул чөнки безнең кабер ташларын без зияратларны хөрмәт итү, аларны чистарту, бездә безнең тарих ул. Анда күп язмаларда әллә нәрсәләр, томгалар калган язмалар, кешеләрнең исемнәре ул безнең язмыш дип әйтергә була тарих. Өченчедән, безнең инде әйтеп китәргә кирәк бик шактый кызык эшләр алып барыла. Менә мәсәлән, Сорман районында Мөсим әйтеп китте мен элек, безнең менә элекке заводлар булган, бакыр рудаларның, аларны да өйрәнергә кирәк. Аларны без читтә торып калмаска тиеш. Чөнки кайсылар әйтә, татарларның элек промышленности булмаган, булган. Алтын Орда вакытында да, Казан ханлыгында да металл эшкәрткәннәр, корал эшләгәннәр, әйберләр эшләгәннәр һәм башка ювелир да булган. Üçüncüsü, dörtüncüsü bu arxitektur heykəllərini saxlaw. Çirkəvlərində, məscidlərində, elikki binalar jimirli paralarında көтәргә кирәк, сакларга кирәк. Ну, монда минем коллегалар әйтәр, архив материалларында да игътибар итәргә кирәк, музейда булган материалларга да кирәк. Бик игътибар итәргә кирәк хәзер өйрәнү шәҗәрәләр һәм метрик китаплар бар. Аларга да игътибар итәргә кирәк. Шул метрик китаплар күп материалны бирәләр. Төрле юнәлештә эшләргә кирәк бергә. Шуның өчен минем әйтүемчә, безнең 3-4 Türk'üm işlerge teyişir. Birincisi galimler, ikincisi tübekçiler, avulda yaşayıcı kişiler. Galimler metodikanı yaxşı bilir, lakin onlar avulda yaşamagaç materialını bilip bitmeyler. İkinciden, tübekçiler, avulda yaşayırlar, gımır bir material jayal, lakin onların metodika problemaları var. Üçüncüsü, bu bizge yardım etüçü, jirli hükümet vekilleri. Alarının kubisi, alarının arasında bir kızıksınıcı var. Mesela, Oznakay rayonunda Nagimov birinci orunbasarı glavanın uzet tübekçilerini alıp bara. Ana şunday kişiler bizden bik köp. Şuluk kişiler var Qaybiş rayonunda hem başka rayonlarda итәк. Менә безгә бергә эшләсәк, безнең булачак бар. Безнең хәзер бер генә максат булырга тиеш. Авылны өйрәнергә, авылны сакларга һәм булачагын белергә. Архитектура дип әйттем бит. Галимнәр, төбәкчеләр, хакимият вәкилләре һәм 4-нчесе нәрсә? Җәмәгать вәкилләре, мәсәлән, дин әһелләре.
Рәхмәт, чираттагы сорау. Рөстәмгә дә бер сорау бар, бер рәттән Гафу итегез, Татар чират. Менә койсыгызгадыр инде сорау белмим. Менә карагыз әле, архивларга кирип эшләгәндә бит инде тарих үзешчәннәр язма мираска да топ булалар, әйме? Мәгълүм булганча, ул язма мираска тешне әле ул профессиональ галимнәрнең дә теше үтми. Менә бу очракта безнең галимнәр аларга булышырга киләчәкме? Мин дөрес аңлыйммы? Менә сез әйтәсез, бергәшләргә кирәк. Монда әле безнең теге татарның карап торган ике тарихчысы уртак тел тапмаганда, ниндидер үзешчән белән профессиональ тарихчы уртак тел табыр дип уйлыйсызмы сез? Беренчедән, мин ул мөнәсәбәтне, менә Рәшит әфәнде дөрес әйтте, мәҗбүри куеп булмый аны, берничектә. Безгә аның хәрәкәте мөһим һәм бүгенге көндә дә бик актуаль. Менә Альберт Әхмәтҗанович аның нигезен әйтеп узды. Нәрсә, нинди критерийлар аркылы ул хезмәтне язып була. Ләкин һәрбер тарихчының да андый мөмкинчелеге бар. Уртак тел табырга да, архивка кирергә дә, без хөкүмәт әгъзалары белән дә эшлибез. Әйе, чөнки менә мин юкка гына әйтмәдем бит, безнең төбәкләрдә айрым җәмгыятьләр төзелде, айрым оешмалар төзелде. Алар бит һавадан гына төзелмәде, алар шушы эшчәнлекне алып барыр өчен төзелде. Менә мин билгеле бүгенге көндә әгәр дә үземнең авылымның шәҗәрәсен төзисем килә икән, яисә нәселемнең яисә авыл тарихына кагылган китап чыгарасым килә икән, нәрсәдән башларга тиеш дигән сорау белән иң беренче шул җәмгыятькә мөрәҗәгать итәләр. Мен де айтып кетейін бұл нәрсеге. Біз ешқына ауылларға шығабыз, конференция өткеріп. Шонда мен көбірек шоқырам түрлі коллегаларына. Мәселен, этнографларны чоқырам, эпиграфистларны чоқырам. Мәселен, Черепановны біләсіз Михаил Валерьевич, аны чоқырам. Һәр вақыт ауылға келгенде біз әзірленіп келеміз. Мәселен, Михаил Валерьевич һәр вақыт кетірә. Кімдер бұл ауылдан шыққан, кімдер соғышта қалған, кімдер қайтқан, оларның орденлары, медальдары турыда. Һәм шулык безгә мөрәҗәгать белән чыгалар, төрлечә хатлар язалар. Без һәр вакыт мин мәсәлән үзем эпиграфика буенча хат язсалар, мин безнең мәсәлән безнең институтта бар Айдар Ганидинов, аңа чыгам, Марсел абыйга чыгам. Шулай итеп без кайсы вакытта миңа шулта, мин әле 3нче көнне Волгоградтан бер апа шултыратты. Бер иске китап таптым. Мин әйтәм, мин археолог, бу китапларга мин белмим. Ләкин мин сез Казанга киләсез, сез съездда, мин сезне таныштырам иялинең кешеләре белән. Алар бик яхшы беләр. Без һәр вакыт ярдәм итәргә тырышабыз. Шуның өчен безгә төбәкчеләр омтылып тора. Безнең мәсәлән безнең төркемдә бер 20 галим бергә эшлибез. Безнең проблема юк, андый проблема. Кемнеңдер бардыр, мөмкин андый кешеләр. Ләкин менә мин үзем археолог буларак кайсы материалларны кирип төшәм, мин таныш түгел минем өчен. Минем тормышта bunday материаллар күрешмәгән. Ләкин мин институт археологиягә барам, анда сөйләшәм, тарихчылар белән сөйләшәм, Мәскәүгә чыгам. Шулай итеп без материалларны берләштереп бетерәбез бергә. Рәхмәт, Ватан Татарстан. Менә Даниш Шакиров һәм икән Альберт әфәндегә мәсәл Курган өлкәсендә булган чагында Ринат Закиров җирле хакимият вәкилләренә һәм андагы милләттәшләргә хәбәр иткән иде. Сезнең якларга Альберт Бөханов җитәкчелегендә 4-5 кешелек делегация киләчәк, Казанга үткәрәчәк дип. Яңгышмасам, ул былтыр август аенда булырга тиеш, булмады кебек, ул быел планлаштырыламы, булачакмы? Быел безнең зур шара, ул мәсьәләне мин хәтерлим, быел зур хәзер оештыру эшләре Курган өлкәсенең Әлмән районында бөтен Россия авыл сабан туен уздыру мәсьәләсе. Курган өлкәсенең хөкүмәтләре белән бергә һәм безнең Марат Равильевич Юнусов җитәкчелегендәге татар оешмасы шактый гына бу эшкә үзенең салу хезмәтен сала, алар төп оештыруында. Бер төркем фәнни хезмәтләр, әлбәттә, тулы ракурста археологик экспедиция узмады, ләкин галимнәр барып кайтып, нәрсәдән эшне башларга кирәк икәнлеген турында сүз барды. Һәм менә Сабантуйдан соң ул инде эшне дәвам итәрбез дигән өмет. Мин булай дип әйтәм, мин былтыр махсус бу проблема килеп чыккач, монда бер мәсәлән, бер яктан Курганларда күп нәрсәне оештыру аңлап бетмәгәннәр. Анда проблема бар бит. Экспедиция әзерләү өчен анда акчасы кирәк, башка проблемалар кирәк. Алар уйламыйча күп нәрсәгә ашыгыч эшләгәннәр, монысы да бар. Мин махсус барып кайттым Курган өлкәсенә. Ахмадулла әфәнденең авылында булдым беренче көн. Карап чыктым, анда объектлар бар.
Анда күп нәрсәне уйлап эшләргә кирәк. Монда бит бер момент бар. Безнең Татарстанда яшәүче археологларга читтә казу эшләре алып бару өчен безгә рөхсәт Мәскәүдән да алырга кирәк. Ул проблеманы да уйларга кирәк. Анда бит җирле археологлар да бар. Алар белән бергә сөйләшеп, мин вообще каршы чистый археологический гына экспедиция кирәк, комплекс кирәк. Татар проблемасын өйрәнү өчен әйттем яңадан археология, кабер ташларында бик кызык әйберләр бар. Фәүзия апа миңа сөйләде. Беренче авылдан да борынгы кабер ташлары сакланган. Аларны өйрәнү кирәк. Топонимистларын да алырга кирәк. Һәм башка әдәбиятчыларын да кирәк, архивовистларын да, төрле юнәлештән анда бер 5-6 кеше барып эшләргә тиеш. Бер генә археологтан эш барып чыкмый анда. Шулық сұрағына біз берген едік, бірінші әкенелік болған Али Харисовқа. Бұл бетінде комплекслеріну деген сөз түрлі институтларына археология, төбәк нейрану энциклопединисті, иәли, тәқси, тарих институты. Һәр институтының өзінің планы бар. Мына бит теге көндә дә күтәрелде, бүген дә. Менә шу институтларның координациялы бергәләп эшләү, менә шу уртак экспедициялар оештыру мәсьәләсе хәл ителмәгән бездә. Ул мәсьәләдә мин кажется эшләр хәзер академияда мин менә былтыр безнең проблемалар килеп чыкты, беләсез, Башкортстан вәкилләре килгәндә актанышта. Мин шул вакытта проблеманы күтәрдем. Академияны biraz критический даже материаллар әйтергә туры килде. Шуннан бирле Ялидан мәсәлән Мөслим районына барып экспедициялар булды. Фольклор, Юк, мин әле Татарстанда да проблема җитәрлек әле. Башка читтә генә түгел. Рәхмәт. Сулар газетасы. Альберт Ахмедьянович, бұл сарауны рус тілінде берем, ауырдарақ. Что нужно сделать школьному краеведческому кружку, чтобы начать археологическую деятельность? Какие разрешения нужно взять? Школьному? Краеведческому кружку, вот, который, допустим, они нашли, как вы сказали, место, где была деревня, но им охота вот покопать там. Какие разрешения нужно взять? На территории Республики Татарстан имеется в виду? Да. Покопать просто так нельзя, это нарушение закона, во-первых. Можно взять яму копать, это случайно табылдыкларында була. Рушайт имя татарчамы. Ярый. Во-первых, махсус квалификациялы галим булырга тиеш, археолог булга. Шага махсус рөхсәт бирелә бит аның өчен. Казырга кирәк Мәскәүдән алырга. Икенчедән, ул укучылар безнең экспедицияларга килеп, безнең составта эшләргә мөмкиннәр. Без бит анда эшне алып барабыз, музейлар белән, мәктәпләр белән, проблема юк монда. Без бит менә мин үзем 15 ел гына Казан шәһәрендә гомум шәһәр кружок алып бардым. Археология и культура народов Евразии дип, Волга-Уральского региона. Мин менә мәсәлән Казанның бер 6 мәктәбе белән бергә эшләдек, Чепчик мәктәбе белән эшләдек, арчалар белән бик матур гына эш барды безнең ел сайын. Мин гуманитарный институтта эшләгәндә һәм КФУда эшләгәндә бер вакыт проректор булганда, икенче тапкыр укытучы профессор булганда, мин ел сайын 70-80 студентны һәм укытучыларны алып бара торган билгерәк. Хәзер алай килеп чыкмый, чөнки академияда укыта студентлар юк минем мөмкин. Хәзер бит университетларда элек практикаларга акча түли торганнары. Студентларга һәрнинди нәрсә юк уже. Акча бирү юк. Проблемалар финанс, аларны ошатырга кирәк эшләтергә. Но мин шуның өчен менә районнарга барганда күбрәк җирле балаларны алам мәктәпләрне. Мәсәлән, Мөслим районында эшләгәндә мин җирле мәктәптән җегетләрне бер 20-гә якын кешене алып бардым, аларга өйрәттем. Һәм башка районнарда шундый хәл булды. Рахмәт. Сорау бирегез. Сорау. Менә ул бик матур мәсьәлә күтәрде, грантлар турында. Димәк, хәзер менә төбәк тарихын язучыларга күпмедер хезмәт хакы түләнәчәк инде. Ул кемнәргә бирелә, ничек бирелә? Суммасы күпме әйтеп китегез әле. Бездә бер тәҗрибә булды. Без аны Уфада уздырдык. Газетлар, төрле мәгълүматлар аша хәбәр бирдек. Бер конкурс уздырабыз һәм краеведлар безгә мөрәҗәгать иттеләр. 100-дән артык китапларны китерделәр һәм сезнең сорауга да институтлар ничек эшли. Ул китапларны туплангач, бер жюри без җыйган идек. Мәсәлән, тел ягыннан китапларны карадылар. Тан газетасы, Кызыл Тан, Уфадагы. Мәсәлән, гыйльми яктан без ул китапларны монда Казанга алып килдек, тарих институтына. Алар весь бу китапларны карадылар. Һәм төрле яктан галимнәргә ул китапларны күрсәттек. Алар әйттеләр, бу китаплар гыйльми яктан тулы.
һәм шушы китапларны урыннарын билеп, Камил Алимович аларга акча бирде. Хәзер дә без шулай дип уйлыйбыз, ул китапларны каратырга төрле яктан. Һәм әгәр яхшы китап булса, бастырырга әлбәттә без булышабыз. Шул. Bir gün ama mümkün değil. Biz bana her konferans hazırlığında bir takdim bilen çıkarık ediyoruz. Tatarstan'da hükümetin yardımı hem sponsorların yardımı boyunca mahsus fond düzürge, tübekçilerge yardım ettiği için. Birinci çırattan mesela yılına bir tapkır utkerge konkurs. Konkurs yaxşı, лучших работ по краеведению. 3-4 номинация var mesela. Anda türlü temalarını kararlar. Şundan sonra ikincisi alarga kitap çıkarırga yardım ettiği için. Buna bu yılgana aytıp gitere gerek Fenil abi Tümenek'te alar bizden konkurs öttü. Yaxşı referatlar hem konkurs işlerini karab çıktı benim koşulların. Miras jurnalı yardım etti alarga. Anda alar тоже prizlar oyladılar. Kimlerdi bana balalar, kiçkine balalar arkalı birinci, 5. klas okuşuları, ulu klaslar okuşuları, pensionerlar, tübekçilerinin konkursu öttü. Men özüm qarab çıktım. Bir kızık işler var. Avul tarihi boyunca. Tatarның avul tarihi. Biz mında bir momentdan ortqa ketip aytasım kela bizning bit jamiyatda biz tatar kişilerine işlemeyiz. Biz bit Rusların da mesela mana aytip kettiler bunda so'rab bargani. Mesela bizning numizmat Stepanov var. O mana Altın Orda akçalarının işlevçi. Hali Çuvaş vekilleri de bizge kelirge etesi yazga birge işleybiz. Alar tübekçileri. Tatarstan'ın Çuvaş tübekçilerinin uyuşması var. Alar bilen birge işleybiz. Buna mınday problemanın toja anı ko'tarib çıkarabız. Her birge işlerge etemiz. Bizden köp problemalar şişelerde olayım. Tizgine bulmuyor bütün nerseni. Biz hali 3 yıl birine seviyoruz. Bizden bir nindiden neticeler ucu var. Bana 2-3 yılda. Rahmet bana kimler yardım etti. Soңғы yılda bizge kongres bir yardım ete başladı. Anı biz anlayız. Bik rahmet deb aytasım kela özümde. Bizning vaqtimiz chiqib qara so'nggi so'rov Менә ул конкрет сорау. Артык конкрет. Шушы курултайлар вакытында, жыйыннар вакытында шундый фикер әйтелгән иде. Менә без бит инде тарих институтында, энциклопедия институтында шөгыльләнәбез бу яктан, бәлкем археология институтында барып җитәр, битер булганлардан җиткәч, зур акчалардан бераз читкәрәк киткәч, biz bitin Tatarstanda Tatar avulları tarixlarına түгел, Şuvaş, Mardava, qaysı millet var, Urus, Rusların qaşan kelgəni də bilgili bulacaq, alarını öyrənsək, hər bir avulun tarixi yazılırğa tiyiş. Mənə bulay grantları deyib başlarına avutdırğanşa, şunday təqdim bulğan idi, dövlət proqramısı işlərə avullar tarixi yazı boyunca. Mənə bu cəhətdə ol proqram işlənib, hökumətə təqdim etildimi, ol proqram işlənəmi, həm ol nindi dərəcədə. Bu biçimdə biz hər kişi falan avuldan, Galimcan baba etiren avuldan, Selimcan baba yazıb qoyğanşı, oldan planlaşdırıb, hər avul tarixin yazını planğa kırtsaq, falan yılğa yazılırğa tiyişdisək bir köpkə jеңілік, həm bu maqsadçan bir to'la bir zo'r ish bo'lar edi. Bunday ish borami, taqdim etildimi, proqram ishlanami, ne derecede hükümet yarından onlar var mı? Tarih institutu şug'ullanadi ekan. Tarixine değil, türlü institutlar işlerinde. Bugünkü günde bu mesele aktual. Bizge cevap olarak mene bugünkü günde 3 devlet programması milli siyasetke kagılışlı işlep geliyor. Ol birinciden devlet tillerini saklaw üstürü öğrenip devlet programması Tatar halkının etnik özünçəligin saklaw programması hem milli siyasetini beyli programma mene 3 devlet programması işlenip geliyor. Tiller programması kısalarında hem Tatar halkının etnik özünçəligi devlet programması kısalarında Fenler Akademiyasına bilgili bir Fenler Akademiyasına qaragan institutlarga bilgili bir ekspedisiyalar uyushtirur üçün, bilgili bir kitaplar çıgarır üçün anda ayrım punktlar var. Lakin ayrım mene bu siz aytgan devlet programması bugünkü günde yok. Var bizim Şihabdin Merjani isimli Tarih İnstitutunda ayrım programları bu iş üstünde alıp baru boyunca Tatar Ensiklopediyası hem regionara hem tübeklerini öğrenü institutu mene köpten tügülgene İdil boyu Tatar avulların na bağışlangan kitap çıkardı. Tügerek üstelde üsterdi. Var bizning İyali'de hizmetler ayrımı arkeologik institutu ul yönelişte bara. Lakin siz aytgan Rishtoboy ayrım devlet programması yok. Mene
bu мәсьәләне комплексы. Ул менә төрле дәүләт программаларында һәм аерым фәнни гыйльми институтларның программаларында тора. Юк икән, нигә эшләмисез дигән сорау туа бит Габгади. Нишләп эшләмисез? Biz съезда яңадан bu проблеманы күтәрәчәкбез. Бу мәсьәлә күтәреләчәк. Сорауларыгызга рәхмәт. Барыгызга да. Сау булыгыз.